Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Чолы 4 көнгә кайнар сусыз калачак, жылы суны кайчан көтәргә. Республиканың туган көне, шәһәр көне һәм чәчәкләр бәйрәме, шәһәрдәшләр бәйрәмнәрне ничек уздырды? Иртәгә Курбан бәйрәме. Быел Сидоровкадагы Курбан чалу мәйданчыгында нинди яңалыклар бар? Бу хакта Римма Әхмәтова. Бэйби-бокста тагын бер баланы калдырып киткәннәр. Бу хәл 17 августта булган. Тик без аны бүген генә ишеттек. Исегезгә төшерәбез, Чаллыда быел шундый бер очрак булган иде инде. Бусы икенчесе. Яшьтә 3 айлык кыз баланы 2 атна буе Кама балалар медицина үзәгендә дәвалаганнар. Бүген ташландык сабый балалар йортына тапшырылган. Әни кешенең баласын бэйби-бокста нинди сәбәп белән калдыруын беркем дә тикшермәячәк. Әгәр дә ул аны якын арада кире алмаса, бала башка гаиләгә тәрбиягә бирелергә мөмкин. Сегодня она поступила ориентировочно в 11 часов дня. Единственное, что мы можем сказать, у нее неплохой аппетит, она покушала и легла спать. В настоящий момент ребенок спит. У нас в учреждении дети проходят медико-педагогическую коррекцию. Все, что необходимо, ребенок получит от наших педагогов, врачей. Чаллыда гадәти булмаган лагерь эшли. Анда тормышта авыр хәлгә калган балалар ял итә. Алар Татарстанның төрле районнарыннан килгәннәр, сәламәтләндерү чаралары, уеннар, профилактик әңгәмәләр барысы да балаларның тормышын киләүгә юнәлтелгән. Лагерьне матди яктан Лето Республика үзәге тәэмин итә. Юлама 28 мең тора, әмма балалар аны түләмиләр. Ял 24 көн дәвам итә. Мы не делим детей на многодетных, малоимущих. Все дети находятся в одинаковых условиях. Наша основная задача – это занять детей, организовать интересные мероприятия, создать домашний уют. Чаллыда кече һәм урта бизнес үсә. Бу хакта бүген Сәүдә сәнәгать палатасында узган күчмә утырышта әйтелде. Аны Татарстан президенты каршындагы эшмәкәрләр шурасы уздырды. Чаллы эшмәкәрләренең сорауларына мэр Наил Мәхдиев, бизнес-омбудсмен Тимур Нагуманов, республика прокуроры умбарасары Марат Долгов җавап тоттылар. Ярты ел элек тема бер генә Татфонбанк булса, бу юлы күп төрле. Умартачылык, велопрокат, гомуми туклану, туңдырма сату нукталары һәм башкалар. Иң мөһим сорауларның берсе Тукай районы фермерларынан булды. Ул кырлардан икмәк ташу турында. Чуть, значит, перегруз на этих самых, значит, весовой останавливает и начинает мурыжить. В это время может идти дождь и еще что-то, и, значит, мы можем угробить хлеб. Пожалуйста, значит, на период уборки урожая, перевозки семенного материала, зерна, значит, удобрений, вот эти моменты, значит, более тактично, лояльно подходить. Если видит, действительно, машина стоит на поле под погрузку под комбайном, и в таких случаях, конечно, мы, как сказали, относимся к ним лояльно, за исключением управления состоянием алкогольного опьянения. Здесь же вот в части СПВК, это перегруз на осевую нагрузку, тут все-таки это уже уровень правительства, осевая нагрузка, то есть не в компетенции, а будет в принципе отпускать. Чаллыда җылылык шелтәрләренә көзгә опрессовка башлана. Ул 5 сентябрьдән 8-нә кадәр барачак. Бөтен шәһәрдә 4 көн кайнар су булмый. Су торбаларына җәйге ремонттан соң тикшерү уздырыла. Сынап карау калган җитешсезлекләрне ачыкларга һәм аларны җылы биргәнчегә кадәр төзәтергә мөмкинлек бирә. Кичә Чаллыда бер юлы 3 бәйрәм булды. Республиканың туган көне, шәһәр көне һәм чәчәкләр бәйрәме. Быел бәйрәмнең форматы да, үткәрү урыны да яңа иде. Эштәлегенә килгәндә кичә Чаллыда һәркем үзенә ошаган әйберне карый алды. Зур бәйрәмнең иң мавыктыргыч мизгелләре безнең камерага да эләкте. Быел чәчәк бәйрәме яңа җирдә мәйдан юлында узды. Монда сәүдә эшендә, чәчәк композицияләре эшендә урын күп иде. Һава торышы бик куандырмаса да бәйрәмгә зыян салмады. Акварель 2017 фестиваленә катнашучылар үз композицияләренә алдан ук юллар киләделәр, фигуралар тирәсенә үлән сиптеләр. Чәчәк бәйрәменең төп темасы балачак иле. Шуңа да мультфильм персонажлары күп булды. Фигураларның күпчелеген тегәнәк һәм ак мәтрүшкәдән ясаганнар. Барысы да матур, кызыклы. Ну тогда я повелеваю тебе севать. Шулай да халыкка иң шаганы үлән чәчкәләрдән ясалган зур җир шары булды. Ул беренче урынны яулады. Жилком сервис хезмәткәрләре аның әйләнү механизмын 2 ай буе ясаганнар. Темасы экология һәм энергияны саклап тоту. Бәләкәй пинс әкияте белән, значит, планетадагы бүтән тормышны, аның ничек баруын, значит, әгәр дә сакламасаң, значит, табигатьне нәрсә була, менә шуны күрсәтергә тырыштык.
Бәйрәм бер үк вакытта Сидоровка һәм җиңү паркларында да барды. Иң зур яңалык исә Урам фест булды. Иҗат коллективлары КАМАЗларга утырып шәһәр буйлап чыгыш ясап йөрделәр. Детям, артистам было очень трудно, потому что места мало, скользко, дождик прошел, конечно, было трудно. Но они справились. Җиңү паркы янында бик күп КАМАЗлар җыелды. Монда цирк, театрлар, оркестр һәм шәһәрнең башка иҗат коллективлары чыгыш ясады. Халык кемне тели, шуны тамаша итте. Очень радостно встретить клоунов и других артистов. Разнообразие, массовость, очень ярко. Бәйрәм тамам, әмма чәчәк композицияләре әле мәйдан янында тагын берничә көн торачак. Аннары фигураларны төрле комплексларга куярга тиешләр. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Иртәгә бөтен дөнья мусульманнары Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Шалының барлык мәчетләрендә дә ул иртәнге сәгать 6-да бәйрәм вагазы һәм намаз белән башланып китә. Гайттан соң Корбан чалырга керешәләр. Бу елы һәр елдагыча Сидоровкада элеккеге ит комбинаты артындагы махсус урында оештырыла. Мәйданчыкта быел күп кенә төзекләндерү төзелеш эшләре башкарылды. Тиздән хәләл мал чалу пункты ел әйләнәсе эшләүгә күчәргә тиеш. Корбан чалу урынының әзерлеге белән хәбәрчебез Рим Әхмәтова танышып кайтты. Гомум шәһәр Корбан чалу мәйданчыгы иртәгә сәгать 7-дән эшли башлаячак. Бүген монда соңгы әзерлек эшләре бара. Җыештыралар, 2 зур бакка су тутыралар. Моңа кадәр суны машинадан алалар иде. Түшкәләрне элү җиһазларын куясы, кичке якта чалу урынын юып чыгарасы кала. Узган елларда Корбан чалу урыны менә шушы урында төгәлләнә иде. Ә быел 8 метрга киңәйтелде. Димәк, биредә күбрәк хайван чалырга мөмкин. Иртәгә монда бер юлы 120 сарык суеп эшкәртергә мөмкин булачак. Мәйданчыкны әзерләүдә һәм Корбан чалуны үткәрүдә шәһәрнең күп хезмәтләре катнаша. Иң зур җаваплылык ветеринарларда. Алар бирегә тикшерү узмаган бер генә малны да уздырмаска тиеш. Иртәгә безнең була 8 специалист. Монда суя торган җирдә 4 ветсанэксперт була. То есть һәрбер сортны суелганны карап чыгалар. Действительно, сау сәламәтме, ул итне ашарга ярыймы, юкмы дип. Малларны бүген кичке сәгать 4-тә кертә башладылар. Бәяне сатучылар куя. Ә бер сарыкны чалып эшкәртү мөхтәсибәт белгеләгәнчә 450 сум торачак. Корбанлыкны Тукай, Минзәлә, Сарман, Зәй һәм башка якын тирә районнардан китерәләр. Минзәлә Иркәш авылыннан 50 баш сарык алып киләбез. Шул сарыкларга урын әзерләйбез. Хәзерге вакытта иртәгә шул сарыкларны суеп, кешеләргә тапшыру безнең эш. Мөселманнар өчен яңалык, тиздән биредә хәләл мал сою пункты Корбан бәйрәмендә генә түгел, даими эшли башлаячак. Баштарак атнага берничә көн тора-бара ел әйләнәсе. Бу мал чала торган урын профессиональ рәвештә эшләнелә. Ул стационарный булачак инде, һәрдәвам. Һәм дә инде урыннарны хәзерлибез. Мал базары дип әйткән нәрсә бу территориядә булачак иншалла. Корбан чалу 3 көн дәвам итәчәк. Ул 3 сентябрь көнне ахшам намазына кадәр төгәлләнә. Аллаһ субхана тәгалә шул бәйрәмнәр мүбарәк кылса иде. Аллаһ субхана тәгалә күп итеп корбаннар чалыга, үзенә якын булырга, үзенең ризалыгына ирешергә насыйпларда иләсә иде. Чөнки хакыйкатьтә Аллаһ субхана ва тәгаләгә кирәк түгел дип әйтә Аллаһ Тәгалә, сезнең чалган корбаннарыгызның ите дә, каны да, әлхәмдүлиллаһ, безгә ирешә Аллаһка булган ихласлык, Аллаһка булган тәкъвалык, Аллаһның әмрен үтә. Аллаһ субхана тәгалә илләребезгә, көннәребезгә иминлек, бәрәкәт, тынычлык бирсә иде, бәйрәмнәребез мүбарәк булсын. Рим Әхмәтова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин дә барлык мөселман кардәшләрне Корбан бәйрәме белән котлыйм. Иртәгә шулай ук белем бәйрәме, укучыларга яңа уку елында уңышлар телим. Сау булыгыз. Это обычный магазин инструментов. А это 45 тысяч товаров в наличии и реально низкие цены на все инструменты.ру. Например, шуруповерт Hitachi всего за 4990. Все инструменты.ру. Успей купить с выгодой. Первый взнос 0. Переплата 0. Просто делим цену на 12 и все. Смотрите, какой стильный комплект от Hansa. Духовка с сенсорным дисплеем за 1441 рубль в месяц. А варочная поверхность всего за 1216 рублей в месяц. Корпорация «Центр». Все как для своих. Центр детского технического творчества номер 5 проводит набор на программу дополнительного образования «Детская инженерная академия» по подготовке юных специалистов в области инновационных технологий. По окончании обучения выдается свидетельство о получении дополнительного образования. Телефон 56 34 86.